Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга койбір темалар турында. Чолыда яшөсмерләрне COVID-19-га каршы вакцинацияләү дәвам итә. Яшь пациентларны Спутник М белән вакцинацияләү ничек бара? Чолы солым инспекциясе шәһәр халкын вакытлыча кабул итмәячәк. Моның сәбәбе нидә? Сидоровка бистәсендәге Ихлас мәчете төзекләндерелә. Хәзер ремонт эшләре нинди этапта? Шолда яшөсмерләрне COVID-19-га каршы вакцинацияләү дәвам итә. Барлык балалар шифаханәләрдә диярлек прививка кампаниясына кушылган. Исегезгә төшерәбез, вакцинаның 200 доза күләмендә беренче партиясе гыйнвар азагында ук кайтарылды. Безнең хәбәрчебез яшь пациентларны Спутник М белән вакциналәү ничек баруын белү өчен 3нче балалар шифаханәсенә юл тотты. 16 яшьлек Сергей Садовников прививканы беренчеләрдән булып ясаучылар исемлегендә. Аның сүзләренчә, COVID-19-га каршы вакцина ясаду аның үзенең теләге. Чолга Спутник М вакцинасы кайту белән ук ул үзен шифаханәгә чакыруларын көтә башлый. Я решил привиться, потому что сейчас идет сильная эпидемия, чтобы обезопасить себя, чтобы мне дали QR-код, чтобы я смог ходить во всякие здания. Бүген 3нче балалар шифаханәсенә вакцинациягә 20-гә якын пациент килде. Шулай ук балалары белән бергә әти-әниләре дә килгән. Прививка кампаниясе бары тик ата-аналарның язмача ризалыгы белән генә үткәрелә. Это добавки к чему-то новому. То есть тебя в торговые центры будут пускать, ты не заразишься коронавирусом. Я решил привиться, потому что дети сейчас стали болеть, и чтобы потом не болеть тоже самой. Процедура алдыннан барлык балаларны да табиб-педиатр карый һәм сораштырган. Сатурация, кан басымы, температура үлчәнә. Белгечләр пациентның үпкәләрен тыңлый һәм йөрәген тикшерә. Бу балага прививка ясарга ярыймы, юкмы, яисә вакытлыча аны кичектереп торыргамы икәнлеген төгәл белү өчен кирәк. Перед любой вакцинацией, конечно же, проводятся разъяснительные информационные работы. Соответственно, наши пациенты приглашаются в поликлинику. У нас таким образом организовано, что мы выделили один день в неделю. Это каждая среда с 9 утра. Белгечләр сүзләренчә, вакцина үзенең нәтиҗәле икәнлеген күрсәткән. Өлкәннәр вакцинасыннан ул бары тик күләме кимрәк булуы белән аерылып тора. Спутник М шулай ук 21 көн аралыгы белән 2 тапкыр ясала. 12 яшькә кадәрге балаларга хроник авырулары, аллергия реакцияләре көчәйткәннәргә, ОРВИ билгеләре булганнарга прививка ясалмый. Исегезгә төшерәбез, 15 яшы тулган яшүсмерләргә вакцина ясау өчен аның үз теләге дә булу кирәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 1725 яңа очрагы ачыкланган. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 126 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 10 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 60489 очрагы билгеле. Аларның 42581 терелгән, 927се узган тәүлектә. Бүгеннән чолым инспекциясе шәһәр халкын кабул итмәячәк, сәбәбе ковид белән авыручылар саны артуы белән бәйле. Бартик квалификацияле электрон имза алырга теләүчеләр генә кабул ителәчәк. Мондый үзгәреш озакка түгел, 22 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Шәһәрдәшләр бөтен хезмәтләрне дә онлайн режимда ала ала. 60-тан артык онлайн сервис налог сайтында һәм мобиль кушымталарда бар. Моннан тыш экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча мәгълүмат алырга мөмкин. Әгәр сезнең дә бер торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 5131 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүгә быел 1100 ел тулган. Шул уңайдан илебездә бөтен чаралар да юбилей датасы кысаларында үткәрелә. Әйтик, бәйрәмгә Сидоровка бистәсендәге Ихлас мәчете дә тулысынча төзекләндереләчәк. Бина 20 еллап ремонт күрмәгән. Теманы хәбәрчебез Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Яшел түбәле кызыл кирпечле Ихлас мәчете. Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр Аллаһ йортын әнә шул рәвешле хәтерли. Әлеге кадрлар кош очышы биеклегеннән ясалды. Хәзер алар истәлек өчен генә. Ихлас мәчете хәзер бөтенләй танымаслык рәвештә. У нас вот магрибийские узоры, вот эти вот магрибийские узоры, альхамдулилля, марокканские узоры, вот это наши татарские узоры. Мәчетнең алды зәвыклы һәм иркен. Ремонт проекты өстендә алдынгы мөселман дизайнерлар эшләде. Хәзер Ихлас мәчете ак төстә. Ремонт барышында аеруча аның фундаментына игътибар бирелде.
Аны тиешенчә җылытып ясадылар. Шулай ук стеналар да суык үткәрми торган. Менә монда ремонт башкарылды. Фундаментларга кадәр без ачтык. Фундаментларны анда утеплять итеп, гидроизоляциялар ясап, һәм инде ярым айга кадәр менә мәчетнең манарасындагы булган ярым айга кадәр ремонт ясалды. Тулысынча. Һәм инде Аллаһ Тәала сәбәпчеләреннән разый булса иде, әлхәмдүлилләһи шөкер. Биредә ял итү зонасын ясарга планлаштыралар. Брусчатка җәеп эскәмияләр урнаштырачаклар, хәтта декоратив агачлар да утырту күздә тотыла. Ремонтның икенче этабы мәчетнең эчке ягы белән бәйле. Эшләргә Рамазан аеннан соң керешергә планлаштыралар. Идәннәребезне инде җайлап, хәзер бит инде теге җылы идән, теплый пол, менә аскы этажларда инде җылы идәннәр җәеп, иншаллах, тәһарәтханәләребезне җайлап, Алла бирсә, барсы да халык өчен, барсы да кеше өчен, мөселманнар өчен, уңайлы булсын өчен һәм хәзерге шартларга туры килсен өчен. Инсаф хәзрәт сүзләренчә, Ихлас мәчете тарихында мондый зур ремонт моңарчы бөтенләй булмаган. Яңартылган мәчеткә хәзер йөрүче шәһәрдәшләр тагын да артыр дип өметләнә мөселман кардәшләр. Бу мәчетебез генә үзгәрде, кешеләр күп йөри башлады. Менә бу Рәҗәб айларында хәзер менә Рамазан ае якынлаша, кешеләребез бик күп, әлхәмдүлилләһ шөкер, йөриләр. Мәчетне тулысынча төзекләндерү эшләрен үз өстенә шаллы иганәчесе алган. Әлегә ул үз исемен атарга ашыкмый. Шунысы гына билгеле. Кылган гамәлен хәйрияше изге нияттән, Аллаһ ризалыгы өчен эшләүен аңлата. Һәм ремонтны әтисенә багышлый. Лилия Хәбибҗанова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Чаллыда матур кыш, Удмуртия күргәзмә үзәгеннән товарлар сатып алу өчен иң колай вакыт. Сыйфатлы кием салым гадәти булмаган сувенирлар һәм Россиянең төрле почмакларына һәм чит илләрдән килгән деликатеслар, илләр өчен күлмә һәм свитерлар, тамбул фунтлары, гүзәл ханымнар гадәти булмаган авторлык бизәнү әйберләре, йорт өчен файдалы товарлар, кызыклы сувенирлар таба алачак. Ярминкәдә һәр кешегә бүләк сайларга мөмкин. Чәйнең төрле сортлары, тәмтумнар, сабыннар һәм хуш исле чәчәк бәйләмнәре. Волгада текстиле, Кырым һәм Себердән косметика, монгол кашемирларыннан эшләнгән әйберләр. Бәйрәм табынына шәһәр халкы һәм кунаклары Удмуртиядан оригиналь пилмәннәр, абхаз сырлары, җиләк-җимеш һәм әлбәттә Камчатка крае ярларынан балык деликатеслары сатып ала алачак. Сатып алу өчен 16-20 февраль көннәрендә 32-нче комплекс янында урнашкан Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга чакырабыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. В санатории Шифалы-Суижминводы разработана специальная программа для людей золотого возраста. Вы почувствуете, как жизнь заиграет яркими красками. Приглашаем на Камский промышленный форум 2022 и специализированные выставки в рамках него с 15 по 18 февраля в ВЦ «Экспо Кама». С 7 по 12 февраля. Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Грин», первый этаж. С 11 по 28 февраля ТЦ на Пушкинской шубы из норки и мутона, дубленки, скидки до 50%. Меняем старую шубу на новую. Игорь Маменко. 12 февраля. Концертный зал имени Сары Садыковой.